Яшә татар, оялмыйча яшә үткәнеңнән. Бош шипет яугир кавем бит. Юллана бас син, кыйблаң бөеклек, бабаңнарның данын дәвам ит. Сәлам дуслар, безнең Казан кайный тапшыруның 18-нче чыгарылышы гадәттәгечә мин Олыгайган Рәдиф, Мин син кемдер тага. һәм Зөләйха Камалова, сине кем дип әйтергә? Шагыйрь. Белмим, шагыйрь дип әйтеп була микән мине? Бер Була инде китапта. була. Ну, яра шагыйрь булсын. Шагыйрь безнең дус, Иҗатчы. әйе. Иҗатчы, активист, шулай дип әйтәләр, теге конкрет эш Актив булмаган кешеләр. тамашачы. Тамашачы. Актив тамашачы. Аллага шөкер, бу атна безнең хәбәрләр бик күп булды. Син күзәтеп барасың бит, Зөләйха. Күзәтеп барам. Без моннан яздыру алдыннан сөйләштек Зөләйха белән, ул әйтте. Сез мин беренче тапкыр гомеремдә җибәрдем нинди яңалыклар турында сөйләшәбез. Кстати. Ага, алдан. Әйе. Юк, алдан дип инде. Ну, Кеше конспект бер сәгать. Кеше конспект чыгара хәзер. Һәм мин аның барысын да беләм булып чыкты. Әйе. Зөләйха, син әзерлисең хәбәрләр, шулаймы ничектер? Әйе. Мин Идел журналындашым һәм шунда көн саен чыгарып барабыз шул яңалыкларны. Бусы чыкканмы? Димәк, син монсы Татмедиада чыкмагандыр. Безгә кирәк рубрика кертергә Татар информда чыкмаган хәбәрләр. Татар форумда чыгарга ярамаган хәбәрләр. Әйе. Заманында татар милли хәрәкәтендә кайнаган, чуть кыйналган дип укымадым. Казан шәһәрендә татарча рок башкаручы булып танылган музыкант җырчы Альберт Исмаил үзен башкорт дип игълан итүнең татарларга үпкә белән бәйле булмаган белдерде. Димәк, Яңалык нәрсәдә соң? яңалык монда тапшыру булды. Ja. Башкортларның бар шундый тапшыру, кая кешеләр coming out ясый. Димәк, Мин башкорт. юк, чынлап та шундый менә яшәгән кеше һәм Яшәгән дә, шәҗәрәсен белешкән, һәм алар менә бу ачыш турында, бу тәҗрибәсе турында сөйли. Бөтен кеше сөйләгән булды эштә. Чөнки аның теге ВКонтакте битендә карасаң, инде күптән ул ничектер теге баштан да мин шәҗәрәләр өйрәнә башладым ди. Аннары мин без башкортлар төркеменә кушылды. Аннары башкорт киеменә киенгән ул. Аннары кеше сорый, син бит татар кеше, ул әйтә, юк, мин татар кеше түгел дип инде. Һәм аннары менә телевидениедә инде шул. Һәм туймазы ДКсында ул эшли Әйе. хәзер. Әйе. Ну нәрсә уйлыйсыз моның турында? Сез Исмаилны беләсезме гомумән? Исмаилны беләбез. Минем ике теория бар. Икесе дә шундый. Беренчесе Альберт Исмаил гел шундый теге, ну, яраткан инде шундый теге, ну, аңа игътибар инде биргәндә. Элвин Грей белән уйнаганда, ул миңа бер интервью биргән иде, ничек Элвин Грей белән йөргән, ул булган бит аларның касырда секс булмаган дип инде. Ну, Элвин Грей белән түгел, ә мәсәлән фанатлар белән инде. Шундый ул типа гел теләгән инде кайдыр анда эпатаж, кем белән уйнарга. Футболка киеп Әйе, чыккан. теге алай татарча җырларга ярамый дип салаватка җитә. Минем бер теория, һәм бәлки ул бик шундый зур теге теория заговора, шул махсус рәвештә үзен башкорт дип атаган, һәм берничә аннары там майдан сайтар юк, мен шулардан просто теге күрсәтәчәк килгән. Абсурд. Теләсә кем башкорт була ала дип инде мәсәлән. Икенче бер ушынлап та мәсәлән, удагай менә минем җылы урыным бар, Башкортстан, хәзер минем Башкортстан минем теге туган җирем генә түгел, минем ашатучы җир инде, әйме. Шуңа күрә һичшиксез миңа башкорт булырга кирәк дип. Әмма мин аны аңламыйм, теге мәсәлән мин үзем тапсам үзем шәҗәрендә, мин чынлап инде бер ырудан, теге сословиедан түгел, әмма башкорт булсам да, мин гомер буе татарча булып сөйләшкән кеше. Әйе. Пәчәгәмә миңа башкорт булырга. Теге кто тебя водил, тот тебя воспитал дип әйтәләр. Яни кем син, әйме, кем син тәрбияләгәнме, кем син тудырган дип инде. Насыл син бит татарча сөйләшеп башкортта. Әйе, минем сам бар сводная сестрачка была вот это. Сводная сестра? Әйе. Үги. Ну, минем бер, әйе, минем әнинем абые алган инде кызны детдомдан, һәм ул рус кызы. Аның исеме Энҗе, һәм ул мөселман кызы, ул күренән җирән чәчле, шундый. Мин бер кемдә рус кеше дип аңлап атамый бит инде хәзер. Ул татар кызы. Яхшы. Исемле. Вот шундый минем. Яхшы теория. Зөләйха, синең теория бар. Син Исмаилны беләсеңме? Мин Исмаил белән бик бәләкәй чыккан, 14 яшьтән таныш һәм без аның белән Тәңрешчеләр лагеренда танышкан идек. Ул тәңрешчеләр.
Ну, тукта, нигә көләбез? Юк, без Я просто күз алдыма киләм. Рәди. Лагерен нәрсә алды. сымдан сөйләрбез. Иртә белән кояшка табыну зарядкасы. Шулайрак булды ул, иә. Ярар. Һәм ул вакытта без теге бик татарлар өчен, татар каны өчен җанатып йөри торган вакыт иде. Башкортлар дип көләйдек башкортлардан. Хәзер ул теге мин үземне башкорт дигәч, минем дә шәҗәрәне ачып барысы килде дөресен әйткәндә. Бәлки мин дә башкортмындыр дип. Ағаш шулай бар. Барыбыз да шулай Ну, мин Исмаилны шулай күптәннән хәтерлим. Мин нигәдер минем гел истә кала яхшы әйберләр кеше турында. Яхшы сыйфатлары, ул күп телләр белә иде. Барыбер аның шундый кругозоры киң. Шулай бит кеше шундый ирекле иде ул. Дөресен әйткәндә шундый. Беләсеңме, мин гел аптырый идем. Шундый массовый җырлар яза иде ул. Ну, кешене берләштерә торган ничектер ул. Патриотичный даже. Шундый гади җырларда. Патриотик җырлар. Ничектер шундый теге кешегә Автор. якынды. Мин беләсең истә барды. Ачам без беренче тапкыр фатник ясаган идек. Аңа теге шәкшәк һәм рок-н-ролл җырлый да, һәм бөтен зал анда что-то җырлый, анда бөтен кеше кушылды анда инструментларда. Яттан белә иде. Жунаның белән уйный иде. Мин нәрсәдән а мин күпме гармошкада уйнайм, бер кашан да уйнамаган. Ике пилот Аның беренче пилот җыры. җырлый. иң мощный шундай җыр иде миңа шайтан. Демәк, миңа шулай аның истә калган, бәлки минем тагын бер теория бар, ул шундый олы яшьтә булса да үзенең самимилеге белән кушылып киткәндер. Мин барыбер теге гел кешеләргә скидка ясыйм инде. Шулай бит язылган. Ихласлыгына. Безнең башка лагерьларда башка шәйбәтләр кешегә гел теге яхшылык уйларга кирәк инде 70 тапкыр шулай бит. Ну, бәлки шундый самимилеге, ләкин нәрсә иң теге күңелгә теге ятмаган әйберсе, ул әйтә, без сөйләшәбез анда көнчыгыш диалектта. Ул бит инде менә камень преткновения дип әйтим инде. Әлбәттә кешеләр бәлки аңа ышанадыр даима гади тормышта анда. Әйе, без башкортчарак сөйләшәбез анда, постлар яздылар менә мәсәлән. Ну, әйтәләр инде башкортчарак сөйләшәбез без дип әйтәләр, бездә актанышта. Рим әйтә мәсәлән, ниме? Һәм бәлки халыкта шулай да, ләкин сәясәттә бу бит инде Альберт аны һичшиксез аңлый, что ул шундый политтехнология. Булар татарча сөйләшми, көнчыгыш диалектта сөйләшә. Син дә әле генә әйттең, димәк, без дә көнчыгыш башкортның диалектында сөйләшә беләбез булып чыга. Һәм гомумән дөньяда бу иң мощный төрки диалект арасында кирәк. Әйе, булып чыга бит инде. Ну, моны аңламау бу бит инде гапгады әйберләр шундый. Һәм бу ничектер телиме теләмиме, һәм ул интервьюсында да мин аны тулы интервьюсын укыдым, русчасын. Нигәдер татарчасы киселгән булып бардым ул. Һәм ул анда әйтә, әлбәттә бу сәясәт белән бәйле. Типа без телибезме, теләмибезме, типа без пешкалар. Син сәясәткә керәсең килмәсә, син барыбер типа сәясәттә катнашасың. Һәм ул ничектер аңлы рәвештә менә шушы җан исәп алу алдында кискенләшкән шундый сәясәткә кереп китүче, шундый субъектка әйләнде. Карарбыз, вакыт бирик, име? Исмаилга бәлки ул Бәлки башкорт. яңа увлечение бәлки табылыр. Бәлки чынлап та теге ни булыр? Типа Хоккеист. Амин пошутил. Шулай. Кешеләргә сабырлык телим. Чөнки хейтерлар ике яктан да анда әйтә, без тагын башланды теге. Одеял тартыш. Шәҗәрә, геннар барлау. Ул әйберләр мине куркыта, дөресен әйткәндә. Ген буенча билгеләү, шәҗәрә буенча. Сездә алар геннар буенча. Без шундый дәүләттә яшибез, ну без просто сизмибез бәлки аны. Әйтер, менә беләсең, сез таптыгызмы, сезнең әйтегез чуаш, әйме, өлкән әбиегез анда, белмим анда, якут. И кемсез салайса. Ул сезгә тамашка, сез пока уйлап торыгыз, бер-ике ел без кире кайтырбыз. Ну шундай берләр инде. Америка кеше яши бит, мәсәлән, вообще бу дөнья. Это буталып беткән. Азатлыктагы интервьюсында ул аңлата, ягъни үзенең геннарын шәҗәрәсен эзләп тапкач, ул үзен иркенрәк, рәхәтрәк хис итә дип. Менә син мәсәлән Тәбрис үзеңне кисәк кенә шәҗәрәңне карап фин икәнен аңласаң, үзең син тормышыңда нәрсә үзгәрер? Гражданлыкка бирер иде. Беренчедән. Моны көткән. Карале, дөресен әйткәндә, минемчә ул бытовой шовинизм менә бездә бит ул бар, безнең халыкта да. Типа чуаш, күлемсерәк итеп әйтү ниндидер кешеләр халыклар турында. Мәсәлән, безнең авылда бер-ике Марый гаиләсе татарлашкан. Һәм без Марий ел шигендә
урнашкан авыл безнең. Һәм мин 10 буынымны беләм, әгәр дә анда без Мари гаиләсеннән яисә Мари халкыннан чыккан дип беленгән булса, мин моны бик спокойно кабул итер идем. Ул бердә ким булмаган. Нәрсәсе бар иде. Әйтер идем, ну, вакыт әйтер идем, минем җирдә бар Мари изләре, ләкин үземне татар дип шутлыйм. Бетте китте вәсе. Бик шап инде, минем бик төрле бар анда геннар, бик зур тәэсир иткән. Үзем өчен Мари дөньясын ачыр идем. Бу кызык булыр иде. Кайна Казан, кайна Казан, кайна Казан, кайна Казан. Һәм икенче яңалык бик кыскача Мубай китапханәдә. Бер ул китапханәдә чыгыш ясадым нәдә. Китап йортында. Без аны күрдек анда китапханәдә. Фотода. Юк, ул китап йортында чыгыш ясады. Театральный 5 бар анда теге, ну, музыка бүлеге. Сәнгать бүлеге. Китапханә. Бар анда теге ноталар анда. Конгресс янында. Нот, шундый кичкенә зал. Ноталар бар анда. Вот шунда ул концерт ясады. Телефонда, по-моему, бөтен концерт торгандыр инде. Сез икегез дә булдыгыз. Мин бер Мин булмаган кешегә аңлатыгыз нәрсә булды, чөнки мин Мубайны карый да тыңлый да алмыйм. Минем чөнки зур претензия аңа. Чөнки минемчә аның аудиториясы барыбер татар чараларыннан бик аерыла иде элегелектән. Хәзер без аптырамыйбыз, рус кешеләр анда этүкәнгә килә. Мәсәлән, һәм карап утырганда Йолдыз Миннуллин тыңлый. Ул вакытта Мубайның гына аудиториясы шулай иде, һәм аңа бик күп кешеләр йөри иде, менә шул моңга тартыла иде. Һәм ул туктады, китте, моны үстермәде, берничек тә таратмады, һәм ничектер мәхрүм итте ниндидер яңалыктан, һәм бу аудиторияны тартмады башка. Шуңа күрә менә инде 150нче тапкыр жанлы рәвештә булса да Илдар абыйны тыңлау минем өчен ул шундый просто җәза. Минемчә, ул менә туктады бит җырларга инде. Правда, һәм кеше, ну, еще бар шундый претензия, гадәттә мәсәлән кешегә син татарча җырлыйсың икән, димәк син башка артистлар турында сөйлисеңчектер, ну, әлбәттә кертәсең инде аларны, ничектер, мәсәлән, бу башкаручы аркылы син бөтен теге яңа татар дөньясын танысың инде. Сырлар бит инде син, нинди башка кешеләр бар дип син әйтәсең, монда бар, бәлки сезгә ошар бит. Бу беренче бер һәм мин күрдем мәсәлән, ул Маяковский җырлаганда, анда үмән бер кашанда бер кайда шартмаган кешеләрне шартамада күреп, рус кеше булган инде. Китапханәгә мен аңлавымча анда кем килгән, эш вакытында булгач инде көлкенрәк кеше килгән. Библиотекалар. Сәгать ничәдә булды? 5тә анда, ну, беренче таныш бар иде анда. Яисә теге баш артыда инде чөнки шунда карый иде. Вот, һәм минемчә аның өчен ул шундый теге, ну, кеше 40тан узгач, ул кайта музыканың өчен хобби кебек инде. То есть ул чөнки үзенә теге, мәсәлән, ял итәргә барас. Син җырлыйсың, бераз менә үзең эшеңнән күчер өчен менә бу бергә. Ягъни син уже эзләмисең инде теге яңалык үзең өчен процесс түгел, син уже үзеңне корбан итмисең бу иҗат өчен. Син комфортный зонада шундый җырлар башкарасың. Син бар үзеңнең фан базаң, кеше килә сине ярата, алар синең җырларың белә. Һәм менә шулай син атыр яшта утырасың инде. Һәм синең турда шул синең яшьтәге журналистлар яза гадәттәгечә. Анда мин шатты, менә таткутлап узган иде без турда сөйләп зәлеме. Ул Камал театрында узган иде, залында 600 кеше килде. Түләүле рәвештә булса да күп ничә кеше түләде. Монда 60 кеше дә залга, янда шундый цитата бар иде. Зал шыгрым тулы иде. Аншлаг имеш. 60 кеше килде. Астагфирулла. Шул кадәр яталдыңыз байына. Аңладым сине. Камал янда 600 кеше ул пуштак димәк. Ну, булай инде һәр Әне пуштак дип яздылар. Ну, беренче язылар шул. Бер дә татар мәгълүмат чарасы бу концерт турында бернинди фикер дә язмады. Ильяс миңа карый, сен не сөйлисең син. Ярый. Син ничек зрехә кабул иттең бу концертны? Мин Мубайны синең хәтле үк белмим, дөрес әйткәндә бер 2-3 ел Тәбрикләр легенда катнашкан. Таныш аның музыкасы белән һәм миңа бик ошый аның җырлавы. Чөнки ни өчен ошый? Чөнки ул үзенең тавышы белән идеаль дәрәҗәдә, камил дәрәҗәдә идарә итә ала шикелле тоела. Һәм миңа аның Зули Камалов белән җырлаган җырлары бик ошый. Мен хәтерлим аларның концертларын. Нидә теге ничек? Атыл актер. Анда үзем булмадым, ләкин Радивно, ничек бу жанр атала, бу синеке түгел булмады. Паради? Паради. Аннан соң андый музыка юк бит шулай ук татарларда.
шулай итеп җырлаучылар юк. Ну, кирәкмәде. Икенче кешегә җырларга тиешме? Кирәкмәде. Юк, ну Кирәк казлар кайту Рәдиф, ну Зөләйхага ошый ул андый Минем музыка претензиям кирәк инде. аңа. Вот кеше, мин аны истә 2004 елда нидә бер юбилей бар иде. То ли Фуат Абубакировның вот узган 60 ел видимо булды анага. Ул буны 75 ел 60 яшь булган ага. Чыкты инде бер егет сәхнәгә инде. Аны гитарада уйнады. Ама аннары Фуат абый әйтә, менә күрәсең гитарада уйнап була. Татар музыкасы. Ул мобайл, ул шул рәвештә 15 еллык җырлаган иде. Понимаешь? И вот кеше эзләми үзеңне. Ну, то есть миңа бәлки анда кеше әйтер ничә инде безгә бит ошый. Син үзең җырлап кала, типа син анда көнләшәсең, популярлар, ну кеше эзләнергә тиеш. Кеше белмим, альбом яздырырга тиеш, белмим. Ну инде без аны якын итеп әйтәбез. Абы 2004-тә җырлый да җырлый. Зөләйха менә 2 ел элек кенә ашкан аңа Ну, инде вот 13 ел югалган. җырлый бәхетле кеше. Син ахырга кадәр утыр. Мин ахырга кадәр утырдым. Бераз күңелсез булды, чөнки анда шул җырлардан кала бер нәрсә дә булмады. Гадәттә бит инде җырларга, теге җырлар тыңларга гына бармыйсың, аралашырга да барасың бераз. Аралашу моменты юк иде. Хәтта булса да мобай микрофонга сөйләргә яратмый ахрысы. Микрофондан читкә китеп теге алдагы рәттә утырган кешеләр өчен сөйләде күбрәк. Бәлки китапханәнең просто оештыру моментлары әле пока. Мин хәтерләмим. Минем теләгем бар иде, Китапханәдә булган идеме шундый концертлар элек? Ну, теге Вишневский бар иде, кемдер уйнаган инде. Бәлки аларның, юк, Вишневский ул башка тема, монда бит милли китапханә. Мин уйлыйм, бәлки аларның шундый тәҗрибәсе әле юктыр. Мәсәлән, син нинди сорау бирерләр мобайга? Ну, качан, ну сен юк, ой. Качан? Ой, ул мен әйтә, мин альбомны чыгарырга теләм, чөнки миңа теге минем үзем таләпләрем бик югары дип. Нигә мен ул булган төрле лайфлардан җыеп альбом чыгармый кешегә дип инде. Лайф альбом. Лайф альбом, чөнки алар бар бит инде. Все, аның белән яздырдың, бу җырларны оныттың, читкә куйдың, башкаларны җырлар дип. Яки мәсәлән, нигә ул хәзерге вакытта җырлый шул җырларны, Минем 15 ел элек булган әйберләрне кайвакытта нинди хисләр белән ул бит инде улыгайган, күпме фаҗигалары булган инде. Миннән истә төште, менә бердән-бер җыр теге Эльмир Низамовтан теге бар иде бит аның. Хәйдәр, җыр җырлаган иде. Һәм юк, теге әнинем кемнең монда хатирәләре. Шәрифҗанов җырлый аны, ул җырлап җибәрде, чөнки без аңладык инде, чөнки аны теге. Ул яза иде бит постлар, әнисе бу белән бәйле шундый. Ул прям кинәт ачылды кебек ул. Үзенең теге менә бу ягы белән. Һәм миңа ул чыкты якын булды вакытта. Чөнки барыбызның шундый бар әйберләр, әйме. Менә шундый моментлар күбрәк булса иде аның ишатта. Мин дә аны күбрәк тыңлар идем. Рәдиф тели, мобай шундый не. Чтоб страдал. Страдал, теге җырны тыңлаганда кеше ачыла бит сиңа, энергетикасы китә. Аңладым инде, аңладым. Микрофон турында әйткәч, Рәдиф монда тагын бер хәбәр тапкан. Казанда микрофонсыз концерт куелачак. И бишаралар микрофонлар кирәк аларга. Сәйдәшев исемендәге Дәүләт зур концертлар залында булачак бу. Киләсе елга 13 апрель гына була әле бу Рәдиф. Нигә хәзер игълан итеп яталар бу Вагапов фестивале кысаларында менә теге продюсеры менә элек мәсәлән Вагапов үзе микрофонсыз җырлаган. Момент микрофоннар кергән иде 60-нчы елларда. Башан бездә барабаннар, гитаралар керде инде. Әлбәттә аның фонында микрофонсыз җырлап булмады инде. Истәлектә кеше бит инде бар истәк бит Илһам Шакиров килде авылга, анда бөтен ут бетте, һәм ул баянга кушылып җырлады анда. Микрофонсыз анда кеше һәрбер авылда шундый тарих бар. Юк, анда хатлар азларын аңа тип рәхмәт сезгә, менә ут беткән иде, без шундый теге чирәк калганы тыңламадык, менә сезнең чын табигый тавышыгызны тыңладык дип. Һәм кеше шутлый инде микрофонсыз җырлар хәзерге дә вакытта менә ул тип сыйфат билгесе, халыкчанлык билгесе. Микрофон димәк бүтән берне боза, һәм менә кеше микрофонсыз җырлый алса, ул чынлап теге татар җырчысы. Моңа шунда әйттеләр, микрофон менә тавышын боза торган әйбер. Һәм теге тавышы җырчылар гына микрофон белән җырлый. Менә минем шул шатманлы берне. Ягъни бар чын халыкчан, теге чын матур тавыш, ул микрофонсыз җырлый. Әгәр син шапыртлап җырлыйсың икән, башка төсмерләр дисең икән, син тавышсыз теге инде җырчы. Театрда да шулай. Мәсәлән, Ания Файзрахманова ул җырлый алмый, димәк ул тавышы җырчы. Аның тавышы нәзек булса да, бик моңлы, матур булса да, гафу утырып тора әле. Халыкчан түгел. Халыкчан түгел, менә шул. Кара, Камал театрында да мәсәлән, искерәк спектакльләрне карасаң, анда артистлар микрофонсыз сөйлиләр.
Хәзер бөтен неләрдә дә, бөтен театрларда да микрофон тезеп Ну, чыккан. бәлки ул акустика белән бәйле тагын. Чөнки без Шул ук спектакльләр, шул ук биналар бар. 86 елда Камалның хәтта карасаң искерәк спектакльләрен, иске артистларның тавышлары көчлерәк шикелле. Бер позиция җырлары бар. Мен күрмәдем анда 86 елдан бирле Камалда микрофонга куйладыр инде. Радив, бу күбрәк шундый маркетинг ходына ашаган. Ул шулай инде. Юк, Монда нәрсәдер анда Мин монда нидә бер хәл күрәм. Хәзер бар шундый тренд. Менә без менә эстрада ул типа бик тискәрәйбер. Кая безнең якты бар иде теге үткән заманда менә Вахаповлар, Шакировлар, конферендлар. Һәм без әйтәбез, менә алар буны дәвам итүчеләр. Димәк, бу теге знак качества. Әйеме? Һәм алар типа бер көндә Вахаповтан сорамый бит. Сез ничә чынлаптыр бу сезнең дәвамчылармы? Ученкалар биткән инде, все беткән. Аларга димәк пишәт сугалар да. Һәм Вахаповлар, Шакировлар буларак һәм мәсәлән бар иде, кем әйтә мәсәлән, Таткутларның лабораториясенә капын каштырып, Калепның лабораториясен азатлыкта сыздар. Менә анда Яхин музыканы дәвам итәләр. Һәм Яхин музыкасы димәк ул шулай теге знак качества. Һәм бер көндә Яхиннан сорамый бит инде сезнең ничә бу чынлаптырсың дәвам итәләр. Юк, ну без менә аны дәвам итәбез. Әмма менә бу шул маркетинг була инде, татарча маркетинг. Кешедән сорап булмый инде. Шакиров нәрсә турында уйлый. Әмма ләкин менә микрофонсыз җырласаң, син шәп, син микрофон белән җырласаң, томардан. Вот шул. Белмим инде кемгә тәэсир итә ул. 13 апрельдә барып карарга кирәк булачак. Ничәләр микрофон. Ну, гуман показда кеше була иде микрофон. Микрофонсыз җырлый. Вагапа фестивале ул гомумән шундый көчле тавышлар фестивале дип әйтер идем. Ну, традиция фестивале. Ул вокал фестивале. Шулай бит. Ул димәк ниндидер музыкаль эксперимент, яисә анда ниндидер Классик җыр әйе. фестиваль. Мин Академик тавыш. Мин каршы мәсьәләгә. Кеше нигә дә башка берне тәнкыйтьли башлый шул акырышта. Менә без генә чын. Мин аңлыйм нигә, чөнки анда акча мәсьәләсе була инде. Безгә акча бирегез, аларга акча бирмәгез. Шундай бер шундай бер ништәм. Менә без генә яхшы, башкалар чүп кышар. Менә без микрофонсыз җырлыйбыз, чын җырчылар, башкалары үштәк. Юк, мин просто юк, шәхси түгел, просто мин бүтән белә шуны күрәм. Просто кеше әйтә алмый, үзен генә хуплай алмый, ул башкаларны тәнкыйтьләргә тиеш никадәр. Нигә ул килеп чыга шулай? Кайна казан, кайна казан, кайна казан, кайна казан. Димәк, гармун остасы Айрат кинәт кенә борылыш ясыйбыз монда теге бөтен Голливуд жанр ни жанр кагыйдәләре буенча резкий алмаш булырга тиеш. Һәм мин сәер булды Радифтан гомумән шундый аның претензиялар белән бәйле хәбәрләр алу. Мин теге күптән татар информны укымагач, мин инде теге ни күнекмә беткән шундый заголовоклар баш сүзләр укырга. Гармун остасы Айрат Харисов Талиянның сәхнәдә күренми башлавына борчыла. Шундый хәбәр. Ул күрниме? Юк, мин борчыгымнан көлмим. Бу хәбәр итеп чыгуыннан көләм. Ну, димәк, Талиян сәхнәдә юк, аңлатып китәм. Талиян сәхнәдә юк, һәм Айрат абый моңа борчыла. Кайтарабыз. Шулап та юкмы ул? Талиян юк. Нәрсә бар? Син айрасыңмы гармун белән Талиян? Баян белән Талиян. Баян, Талиян. Юк. Аккордеон. Ул берүгә әйбер түгел. Мин аңламадым син ни өчен бу хәбәр син дулкынландырды. Ну просто гыжа әйтәбез, безгә әйтәбез. Бөтен җирдә гармуннар, баяннар, Талияннар. Бу әйтә юк. Алар кайда китәләр икән ди. Талиян чынлап та аз. Талиян чынлап та юк. Белмим син ничектер, ләкин Талиян тавышы минем турыдан-туры ассоциация татар җиренә. Чөнки ул чынлап та халыкчан. Чөнки Талиян бик күп йортларда булган, бездә дә мәсәлән бар. Хәзер дә менә әти-әниләрдә ята, ул просто реликвия кебек мәйдәнедер, экспонат кебек инде. Һәм мин аны үзем уйный белмәсәм дә, балалар кайвакыт тарта аны. Һәм Талиян уйнаганда ниндидер какофония булса да, ул ничектер менә татарча яңгырый нигәдер. Һәм бу белмим, Радив, ну моны просто теге аңлатып булмый, ниндидер космик. Ул шул кадәр сиңгән теге менә Талиян тавышы белән бәйле. Һәм Талиян хәзер аның ясаучы осталары да юк. Безнең менә ул гармун ватык. Һәм аны төзәтүче таба алмадык Татарстанда. Вот шул сәер, кара, безнең бар күп кадәр милли инструментлар.
аны беркем дә торгызмый, алар да беркем дә уйнамый. Хотя вроде безнең туризм, әйме без тип шундый зур татар республикасы. Әйе. Һәм ләкин бездә вот шул якка беркем дә бармый. То есть безнең ашамлыкларда без тукталдык, видимо, экспериментларда. Кыстыбурглар безнең чигебез. Тирәнгә китә алмыйлар. Әйе. Һәм минемчә монда чынлап та шундый проблема бар. Ул үзе үрнәк итеп әйтә, менә башкортлар бит курайны күтәрә, казахлар күтәрә кубыз. Кубызмы аларда ни? Юк, ни? Думбра. Алар думбра тотальный шундый ни инде бара. Бүтән кеше думбрада уйный, культ бара. Без татарлар ничектер менә үзебезнең инструментны күтәрә дә алмыйбыз, ничектер килеп чыкмый. Бездә кием ашалт. Риза. Шуңа күрә мин Айдар абый белән аның борчуларын уртаклашам. Кайгысын уртаклашам. Әйдә киләсен. Әйдәгез барыбызда тальян табып тыңлый башлыйбыз. Уйнап киләсе чыгарылышта 3 тальян. Булдымы Культ Клабта тальян сәхнәдә? Юк, анда кылкыбыз бар Я иде. вай травлай. Юк, алмаз бар иде бит, ул нинди инструмент? Кылкыбыз да инде Ул ул. баянда уйный. Баянда уйный. Кылкыбыз бар иде анда һәм думбра. Ну, әйдәгез Культ Клаб турында. Я лаша Ильяс безгә күрсәтә берне теге суфлерка. Әйтегез әле, кайчан булды әле ул? Ой, почему? Без Уфага киткән идек. Әйе. Мин бер айга. 17-семе, 18-семе. Сәшле. Кубыз ди. Кубыз иде. 17-18 кубыз иде. Әйдәк ассоциация уйны. 18 ноябрь. 18 ноябрьдә Камал театрында зур сәхнәсендә һәм залында да булды ул шикелле. Зөләйха, син катнаштың ничек иде? Мин катнаштым. Шлепа киеп сәхнәгә Мине чыккан. дип чакырды. Син нәрсәләр эшләдең? Мин шигырь яздым, җыр яздым дөресрәгә. Җыр сүзләре. Кайсы җырларга? Анда бер 4 җырда минемчә сүзләр бар. Әйе. Жирафка син язган. Жирафта анда бик кечкенә генә 4 еллык. Аннары теге Яңалыклар ленасы яңалыклар ленасы тулысынча. Аннары, по-моему, теге Һәр кеше тыңлый да уйлый. Жираф турында яңалыклар лентасы нәрсә сөйлиләр болар. Димәк, кара, ярыймы, менә аңлатам кешеләргә теге гади итеп кенә инде. Темалар бирелгән иде төрле командаларга, алар шуларга багышлап җыр иҗат иттеләр һәм аларның нәтиҗәсен күрсәттеләр Камал сәхнәсендә, дөресме? Әйе, беренче. Зал тулды. Зал тулды. Ничә кеше җыелган? Ну, зал 600. 600 име? Шул 500-дән Ну, бу успех. Әйе. Ну, без күп башылды дөрескән. Ну, чөнки анда билгесез артистлар, билгесез җырлар. Гомумән белмисең нәрсә булады. Ну, гомумән анда теге махсус кунаклардан ары гына Эльмир Низам булачак, или Шәһразия булачак инде һәм фәлән. Һәм ләкин кеше ничектер кызыксынып килде. Мин анда теге беренче номерны карадым да, теге барысы да тәртиптә бара дип инде. Мин нәрсә эшләрде белмим дөрескәндә. Карадым да чыктым, теге залга карадым кешенең реакциясына күбрәк. Һәр ничек кеше тәэсир итә. Башта мин теге шулай кеше шулай чыкты булай. Нәрсәмдә сәерсенеп теге белмиләр инде һәм ачына алмыйлар. Аманнар һәрбер җыр төрле аудиторияга бәрә иде. Әйме теге. Миңа ошайды диритана башлый кеше чыкты бии башлый сразу анда теге әйме. Һәм мәсәлән теге Кабан күл турында җырлар җырланда мин Кабан күлдә эшләүче кешеләргә карыйдым менә. Бу сезнең өчен җыр дип инде харагыз яздык бит инде. Силарны кайдарасың, айрасың Камал инде залында. Ну күрәйдем мин. Ну да бит кешеләр танысың бит инде. Кухняда утырган кебек анда. Теге Ксюша Шачнева ул әйтте, бик ошады миңа җыр. Ну чөнки безнең шундый идея бар иде, һәрбер җырны кайдыр теге бирегә була. Прикладной. Әйе, Кабан күле турында инде, чөнки анда музыка игез яңгырый, хәзер вакытта менә Кабан турында булсын. Мәсәлән, хәзер кеше театр өчен күп язалар инде, театр өчен бу өчен җыр дип, кино өчен, әйме. Ам фәлән. Чөнки да темалар эскит кешегә. Син кая булдың үзең? Мин кая булдым? Мин сәхнәгә чыктым 18 сәхнәгә. Бөтен дүр җырдадым. Юк, без башта чыктык. Бөтенебез бергә, шунда мин чыктым. Һәм азакта чыктым. Зирәха бердән бер шундый теге шагыйрь булды. Әйе, бөтен бер. Башка шагыйрьләр булды. Юк, анда чыктым да безнең бу юлы чыкты, кеше текстлар да язды, чыкты башкарды да. Күбрәк. Ул теге гадәттәге команда үзе. Гадәттәге бүленеш булмады анда. Менә мин текст язам, кемдер башкара аны, әйме. Анда мәсәлән кемдер тип теманы эшли иде, текстларны яза иде, мәсәлән Зирәханы шомарта иде, әйме. Мин бераз берничә сүзне алмаштыра идем. Ну, мәсәлән, әйткән, менә бу булай яхшырак булды. Чөнки чынлап та шундый күмәкләп эш булды. Чөнки анда команда бүленеше катылып теге биремнәргә карап булды. Кеше биремнәрдә җыела иде, икенче биремдә башка кеше була иде, әйме. Һәм ничектер менә анда хәтта менә урыс телле кешеләр, алар шулай ничектер өстәмә сүзләр өстәделәр, чөнки ничектер менә шул ачылды.
кеше чынлап та татарча аңлый да бераз яза да ала икән. Карале Радиф, бу музыканы яздыртып интернетка чыгарасызмы инде? Юкмы, инде ул 18-ндә биттеме Нә инде? инсан тәһия чыгарабыз. Хәзерге вакыттан яздыралар. Без аны хәзер Чөнки ничектер бер лаборатория Юк, без оештырасың, 40 кеше без катнашасың, яздырдык, команд без театрын яздырдык. аласың, и битте. Юк, инде 18. без аны яздырдык, студия яздырдык, анда музыкантларга түгел, анда сан продюсерлар катнашты, кураторлар. Сыйфатлы дип яздырдык. Шуңа Димәк, чыгармыйча булдыра зур алмыйсың. мөмкинлек менә кеше гадәти генә хәвәскәр музыкант шундый бик кыйбатлы аппаратурада, матур залларда, матур студияларда эшли. Әйме? Аны үзенең идеяларын ул менә туп-туры җиткерә ала, теге бернинди авырлыксыз инде. Амчык тала бик командалар. Мин нәкъ кеше күрәм, анда 16 кеше катнаша, әйме? Алар хәзер дә әле аралашалар. Алар бирсә алар менә декабрь аенда берничә чыгыш ясаячаклар. Без анда мөмкинлекләр эзлибез инде алар өчен. Һәм кеше чынлап та мөхәмланды, һәм алар теге эшне дәвам итәсе килә аларның. Музыка белән шөгыльләргә, чөнки укулдар менә ни кадәр рәхәт икән музыка белән шөгыльләргә, әгәр син бөтен бер ашаласың икән. Вот шул миңа ошады. So. 10-15 декабрьдә элек җәдид фест уза иде безнең бер көн. Без ул юлладык аны берничә көнгә сузырга. Һәм ул узак яңа тор бистәсендә ул менә 1-2 көн булды. Диме? Шулай була. Әйе. Ярар. Стаферлы. Принцесса Стефан. Димәк ул менә автовокзал янындагы урыннар инде, әйме, Ричпорт, аннары Фан 24 белмәсәгез, менә шул якта яңа татар бистәсе бар. Анда принцесса гомум калмаган. Менә иске татар бистәсен анда бар 3 мәчет. Берсе әле хәзер Җимерек хәлдә, манарасы да юк. Анда бар мехчылар фабрикасы, анда бар дом мазуты бар, төрмә бар, әҗи мәчете бар. Зират. Әҗи мәчете бар, зират, татар зираты бар. Һәм мәсәлән безнең Айрат Физрахман өчен бик кадерле урын ул, һәм ул берничә ел инде аны белән янып йөри, анда күчәргә дә уйлый инде ул хәзер. Әйме, һәм ничектер кешенең акылында, ничектер билгеләргә бу урынны татар урыны дип инде. Шуңа күрә без аны уйладык. Берничә көн шундый җәдид фест уздырганда күргәзмә булачак, фотолар белән, инсталляциялар белән, перформанс белән аның урынына бил. Күргәзмә, музыка. Шул безнең теләк инде күрсәтергә Экскурсиялар. без дә берничә көн буе нәрсәдә үткәрә алабыз инде. Менә без башладык 2 көнлек әйберләр үткәрә башладык, 5 көн белмәсә килеп чыга. Яңа Татар бистәсе турында да Мен шундый хыял, мен шундый хыял иде. Менә берничә көн дәвам итеп, мин башта тәкъдим иткән идем төрле площадкаларда. Монда яңа челлендж була инде, площадка ул теге күршедә генә анда ниләр саталар, туннар анда, һәм янында анда җәдид фест була. Менә шундый офис, зур гына шундый мәйданчык. Безнең монда вакыт булачак иде, бер көннәрне шунда язып була, Казан кайнана. Без зур ангарда, камера бар килә, якынла. Яңа татар бистәсенең ничәнчедер елына гына 270 ел. 270 ел аны. Әнче исәпләнелә соң. Анда Айрат әйтә, без ышанабыз. Юк, анда Казанда булган иде янгын. Анда татарда шуны гаепле тапканнар инде, ягъни сез яндырдыгыз ди, һәм иске татардан тайгыз әле бу урысский урыннан, тагын да ярарак теге сазлыклы урыннарга, аны шунда киттеләр. Аннары кемдер кайтты кире, ләкин менә шул яңа татар бистәсендә кеше калды. Ул иң зур татар бистәсе булган икән. Ул эшчеләр бистәсе, анда теге байлар яшәмәгән. Әмма иске таш ул иң зур мәхәллә булган мәчет. 1500 кеше ир-атлар инде булган. Шуны нигәдер ул хәтер калдырылмаган, ләкин аннары совет заманында аны тулысынча җимереп бетерделәр, анда заводлар тора. Әйме, анда йөргәндә Типовой йортлар. Мин якшәмбе көне бардым инде, без бер рәссамга күрсәттек аны бөтен урыннарын. Дидер горурлык туган да дөрес иткәндә, әйме, ләкин бездә тоо, чөнки без бөтен әйберне беләбез. Ул кеше йөри. Бу нәрсә таптыгыз сез монда? Бу нәрсә беләсезме? Минем дә шулай теге Мария Леонтьева белән йөргәндә, шул яңа бистә буенча без ни ясаган идек, шундый исследование. Димәк, тавышларны карыйсың, анда язуларны һәм мин үз истемә алдым инде кешеләр белән аралашу. Иң яхшы шул килеп чыга. И шуннан соң бөтен кешедән сорыйлар инде рефлексия. Типа нәрсә таптыгыз? Әйтегез әле, Мария ул социолог, шәһәр социолог. Шәһәр өйрәнүче социолог. Һәм бөтен кеше әйтә инде, менә хисләнгән шундый, без шундый тавышлар таптык, менә поезд бара, тагын нәрсәдер. Һәм ишрат миңа җитте инде. И Мария шундый рухланып сорый, тәбри, сиңа да ошагандыр. Мен әйтәм, Мария, беләсеңме, дөресен әйткәндә миңа бу урын куркытты. Мин уйлыйм, бу урынның символы типа ул ни, кыймалар, шундый бетон кыймалар.
колючий проволокалар. Беләсеңме, анда бөтен җирдә кыйма. Бөтенләй бер уратылып алынган, чөнки заводлар ул совет чорында шундый объект, аны сакларга кирәк. Анда төрмә, анда тимер юл, в общем, ул шундый урын инде. Ләкин мин уйлыйм, ул хәзер трендта шундый хәзер бит ташландык районнарга башта иҗатчылар керә. Иҗатчылар артыннан килә бизнес. Аның проектлары да күп булды һәм бәлки без килгәннән соң бу минлек тә монда күп инде, конечно. Бәлки бездән соң аңа игътибар итеп, ул ниндидер шундый яңа сулыш алыр. Кара, мин реклама ясамакчы. Беренчедән, хәзер бит инде яңа ел якынлаша. Бөтен кеше нәтиҗә ясый. Телефонда ташма. Һәр көнне елны без нәтиҗә ясыйбыз. Юк, без түгел. Инде журналы һәм Enter журналы, алар икесе ошашрак, алар нәтиҗә ясыйлар, премия бирәләр. Һәм мәсәлән бу Таткульт фестивале, тавыш бирергә кирәк. Бу өчен менә кем анда 23 кеше безне тыңлый. Зинхар, сез мин беләм, сез шундый тугры бу проектка 23 булса да тавыш, ләкин ул сезнең мощный тавыш булачак, поддержка. Зөләйха, синең ниндидер әйтер яңалыгың булса иде, без аны обсудим да тегелбез. Юк, бай. И рәхмәт. Нинди яхшы куна килде соң безгә, Рәдиф ничек? Ай, мен үземә кайма калып кайттым. Поле чудес башлады. Башка язмыйсың дип. Менә шулай булса иде алай. Шуның белән безнең Казан кайный тәмам. Тәмам. Рәхмәт. Кайна Казан, кайна Казан, кайна Казан, кайна Казан.